Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Кызыксыну. Нинди урында утыра? Текә күренә тыштан. Бу куштанны күтәрергә. Кайсы куштаны кушкан? 1 сентябрь. Чыгымнар җыелды бирнәлек. Югыйсә, кияүгә бирмәдек. Кызыбыз юл тотты мәктәпкә. 1 сыйныфка, әлбәттә. Этле хатын ире колагына. Күңел кыштай кагынганда, этем миңа тагыла. Айрышсак, ул да мине, мин дә аны сагынам. Әмма минем күңелем киң. Мин сиңа да тартылам. Сиңа таба йөгергәндә, сөртенәм дә, абынам. Киң урамнарны тутырып, алпан-тилпән кайтасың. Эткә әйтмәгәннәремне сиңа килә, әйтәсем. Шома дус киңәше. Йомыкыйларны күрмиләр, җай чыкканда ачыл. Уңышка ирешим дисәң, намусыңны качыр. Тигезлек кирәкмәс җирдә тотып йөрмә такыл. Әгәр ихтияр бар икән, җибеп торма, сатыл. Тик оятка кала күрмә түбән төшеп хакың. Дөньясы шундый, күрсәтә я алдын, я артын. Бергә гомергә. Имеш, мәхәббәт һәм нәфрәт бер-берсе өчен һәлакәт. Шул хакта күп галәм затлар язып калдырган китаплар. Ә алар атлый янәшә, күзләрендә уйный рәшә. Әйдәүчеләре ихласлык, дошманнары битарафлык. Тугрылык. Иренә хыянат иткән хатын ирен мәңге бакый гафу итми. Тик ачуы барыбер басылмый. Шуңа күрә калдырып та китми. Ул да кирәк. Вакыт-вакыт акылның да кирәк чагы бар ул. Кылган ахмаклыкларыңны аклау өчен зарур. Нәтиҗә. Кысып бәйлисең дә эшне, кысып йөрисең тешне. Башта гаделлек эзлисең, аннары башка эшне. Чират. Тормыш зиратка чират. Чиратсыз керә ир-ат. Хатын кызга да авыр, тик алар бездән сабыр. Йөк. Дустың белән җанга рәхәт, тәнгә сихәт, күңелле. Авыр чакта күтәрешсә сыртыңдагы йөгеңне. Сукырлар әйбәт ишетә. Сукырлар әйбәт ишетә, ә чукрак әйбәт күрә. Үзен белдеклегә саный, мие кечтеки түрә. Җирле түрә аклануы. Акчаны аз түрисез дип сатмагыз зинһар гайбәт. Акча кешеләрне боза, ә бездә халык әйбәт. Сак кеше монологы. Читен чакта бәхетле күренәм. Тын кысыла, көчле тыелам. Күңел елаганда авыз ерык, шатлык килә карак кыелам. Уңга сулга аска өскә карыйм. Чын хәлне аңлаучы табылмый. Шыпырт кына яшәп ятам шулай. Ачу чыга, йөздә чагылмый. Һәр бер мөшкөн аяз торса, кырда иген уңмас иде. Әгәр бар да яхшы булса, бер дә яхшы булмас иде. Югары урын. Югары урынны яулаучылар нинди генә түбәнлеккә бармый. Максатлары кисә калнайту. Армый, талмый. Уңышлы түрәләр. Уңышлы түрәләр бар да бер иш. Сине акыллыга санап эшне йөкли, шыр тилегә санап түли хезмәт хакын, анысын да күп ди. Кеше суламыйча яши алмый. Кеше суламыйча яши алмый. Һәм бу һәркем өчен ачык ләса. Ә һава турында онытабыз. Кемдер вакыт сасытмаса. Кеше бер кайчан да ялгыз түгел. Күләгәсе һәр чак үзе белән, бик куәтле, канат куя яки йыгып сала сыңар сүзе белән. Гадәт. Кем өйрәткән, каян кергән мондый алама гадәт. Теләсәк вакыт табыла, теләмәсәк мең сәбәп. Пациент зары. Син көләсең, синнән дә көләләр. Һәр кемгә дә үз чираты җитә. Тормыш кызык, тик артык күп көлсәң, санитарлар килеп алып китә. Мәҗлес. Мәҗлес инде гөрләшәбез, тәмләп уен көлке сөйләшәбез. Кызык тапкан саен көлешәбез, яңа мәзәкләргә керешәбез. Тора бара чират миңа җитә. Никтер кабаланам, кызып китәм,
Көлә-көлә, саллы кыйсса сөйлим, авыз гел йырыла, аны җыймыйм. Тик бер кем кушылмый көлгәнемә, теләктәшлек тапмый хисләнүем. Тавышны күтәрә төшеп, кабат төшендерәм кыйсса эчтәлеген. Янә көлүче юк, үле тынлык, анан кемдер торып чыгып китә. Хатын янда икән, мул табыннан нидер алып аңа тәкъдим итәм. Үз-үземә тукыйм эчтән генә, чөнки күңелемне сагыш талый. Минем сүздән бер кем дә көлмәде. Бу көлкегә калу була алмый. Ашка тоз салмасаң. Ашка тоз салмасаң тәмле түгел. Тозсыз аш табыны ямьле түгел. Бер чиметем ялган өстәмәсәң, хаклык хакында фәлсәфә гамле түгел. Таләп куючыларны күбәйде. Алай гынах, булай ярамый. Ялкаулыкның ни гаебе бар? Ул бит күп гынахтан аралый. Иң әйбәт дигән түрә дә азмы күпме диктатор. Әгәр артык шәп эшләсәң, өстәмә эш көт тә тор. Бергә гомергә. Һәр кемнең дә була диләр уе, һәр фикернең була имеш җые. Үзеңнән качып булмый. Димәк, син шул ахмак белән гомер буе. Рәссам фикере. Диктатураны рәсемдә чагылдырсаң, килеп чыга көтүче һәм мал туар көтүе. Демократия сурәте бераз үзгә. Шул ук көтү, әйдәрләр эш, кәҗә, тәкә сарык һәм көтүче эте. Юкса, хатыныңны күтәреп кенә йөрт. Күрерсең, тормышың рәтләнәчәк, якын дус ишләрең синең өчен ул бик бәхетле дип шатланачак. Туган тумача да көенәчәк. Туган тумача да сөенәчәк, дошманнарың гына көенәчәк. Хатыныңны күтәреп кенә йөрт. Юкса, муеныңа атланачак. Алар бәхетсезгә бәхетсез дуслар юаныч. Шулар белән әңгәмә кыру куаныч. Үткәннәрен күркәм санап сагынганда, җанга кунган тузаннарын кагынганда. Әдипкә. Иҗат җимешең хакында сатып йөрмә акыл. Әгәр атыласың килсә, йолдыз булып атыл. Бәя. Күп сөйләшүчене тыңламыйлар, бүлдерәләр китсә артыкка. Яшь чагында тинтәккә саныйлар, соңарак сылтыйлар картлыкка. Мәктәп. Кем кемнедер түбәнсетә, күзе кайган, чәч тузган. Түбәнсетүче үзе дә нәкъ шундый мәктәп узган. Саклык кирәк. Тәҗрибәгә бай гүзәлләр бер катлыга сабыша. Авызыңны ачып торсаң, якаңа да ябыша. Гүзәлләр карашлары белән ук аталар. Буар йыланда итәләр тәэсир, күз яшьләре түгеп туктаталар, елмаеп көлеп итәләр әсир. Гаепләнүче. Сорауларга җаваплары кыска һәм бер дә артыгын сөйләми. Үзен дөрес аңлауларын тели, фаш итүләрен теләми. Эзлеклелек. Кайчак күңелне хыяллар биләп ала. Чынбарлыкта яннан китми киләп сара. Аннары татлы алдану алгысы да озакта ачы дөреслек сала сыртка. Сүземтә. Еллар гомер арбасыннан кыйлып кала. Кемнәреңдер кемнәргәдер сыйынып кала. Онытылган хатирәләр иелеп кала, җанда тик аерым мизгелләр уелып кала. Бушанусыз булмый. Кеше такылдамый тора алмый. Ул да бушануның бер төре. Берничек тә бушана алмасаң, син инде ни тере, ни үле. Үзгәртеп кыру кәсафәте. Бар да сине үзгәртергә теләп, гаеплиләр икән, көл генә. Ничек бар шул кие кабул итә, куенына кара җир генә. Хәл белешү. Ни ике, ни дүрт аяклы дусларың юк. Япа-ялгыз булу авырдыр. Дүрт аяклы дустым диваным бар, сез теләгез аңа сабырлык. Булган хәл. Язучылар берлеге Селена авызыннан. Мин төш күрдем. Имеш, трибунага менеп, язучылар җыенында нутык тотам. Тамагым карылып китсә аптырамыйм, стаканга салып шифалы су йотам. Сөйлим. Матди ярдәм алып Россияне, Россия дип зурлап китап язсаң. Әдәби журналда да шуны бастырып,
гонорарларга кыйыну җай тапсаң, армиядә бер көн хезмәт итми генә, армиядәге тормышка тел тидерсәң, шундый иҗат өчен хөкүмәтебезнең төрле бүләкләренә тиенсәң, нишләсәк тә номер үтә дип куанып, шатлыктан ат шәрифеңне чәбәкләсәң, шигырен җыр куеныннан умырып алып, фронтовик шагыйрь рухын яңакласаң, депутат булып сайланып мандатлансаң, кала үзәгендә иркен фатир алсаң, язганың үзгә халык авторының шәп әсәрләре сюжетын кабатласа, текә түрә ханым сиңа гашыйк булса, һәр бәйгедә ишәр премия сунса, яки түрәләр башмагын ялап арсаң, нәсел ыруларын данлап әсәр язсаң, тарихка керү өчен бу уңай булыр. Яшьләр өчен мондый үрнәк кулай булыр. Такылдау шул уңайда кырт бүленә, дәвамлы көчле алкышларга күмелә. Баксаң, түрәбез доклады тәмам икән, кул чабулар миңа түгел, аңа икән. Татлы йокымнан айнырга туры килә, ава түнә атлап кайтып китәм өйгә. Бәхет шархы. Бәхет нурландыра карашларны, бәхет алсулата йөзләрне, танымаслык итеп үзгәртә ул аларны, сезләрне, безләрне. Бәхетле чакта күңел очышта, үлчәүгә салмыйсың сүзеңне, бәхет яннан китеп баргач кына югалтасың кебек үзеңне. Бар да ихлас инануга бәйле, бәхеткә туры юл, ышану, шул нигездә җанны якалаган кайгы хәсрәтләрдән бушану. Көтмәгәндә бәхет пәйда булса, үзгәртә торышны, йөрешне, кая куярга белми йөдисең, өлешеңә тигән көмешне. Безгә дигән бәхет ник күренми, юл тапмыйча салмак атлыймы, иңе буе артык киң озынмы, әллә ничә катлымы? Башкалар уңышын өнәмәсәң, күңелең нечкәрмей, юанмый, гел кимчелек кенә күреп йөрсәң, бәхет тою хисе уянмый. Нәфесеңне авызлыкламасаң, көтә азагы юк алышу, минем бәхет башкаларныкыннан улырак булсын дип ярышу. Барган мәлдә уянып җитмәсәң, я булмаса язсаң юлыңнан, бәхет ни икән аңлаталар, аны тартып алып кулыңнан. Бәхет кулга төшсә кичерәя, кулдан ычкындырсаң зурая, үзен изләгән ярны тапканнар я кәкрәя, я турая. Гомер узуы сиздерми башлый. Артык мәшәкатьләр ялмаса, бәхет турында да баш ватмыйсың. Буш вакытың бер дә калмаса. Бәхет сине куып тота алмый, артык кылдарлансаң, ашыксаң, тик зыян юк. Бераз бүксәң кими аны көтә-көтә ачыксаң. Яраткан эшеңдә эшләп йөрү күтәрә күк рухны тәхеткә. Яраткан кешең дә янда булса, чыдау кыенлаша бәхеткә. Гаепне үзеңнән генә эзлә, төс ташласа хәләл хатының. Бәхетле ханымнар ямсыз булмый. Сүрән димәк сөю ялкының. Күзен күккә карап, кул изәп кал. Кышлар киткән чакта тизелеп, бәхет киткәндә дә озата бел, һәм искә ал аны üzülеп. Бел әйт, кычкырып укым. Йоклыйм, ял көне димәк, кайсы йөри, ни иләп? Кем ник уята? Бел әйт. Хәерле иртә теләп. Аты шундый. Шүпшар җырлар бүген сәхнә күрке. Шүпшардан тукыла матур әдәбият. Һәр тармакны иярләгән караклыкның ул өлкәләрдәге аты плагиат. Кәҗәгә кәбестә затлылыкны кабул итә алмый, бик түбәннән күтәрелгән хакимият. Әтрәгәләм өчен мөһим түгел, төпле белем, камил акыл, изге ният. Эшлекле киңәш, нишләп сөйгән ярым авыр сулый, кирфек очларыннан яшь тама. Бәхетле итә алмыйсың димәк, комачау тудырма башкага. Депутат зары, ялгыш эшләсәң, салына штраф, ә дөрес эшләсәң налог. Тегеләй дә болай да ошамый, нык узынды халык. Оптимист киңәше. Ни күрсәң дә баш исән дип юан. Яхшылык юрасаң, төшми күңел. Әйтик, хатының алдашса, куан. Димәк ул сиңа битараф түгел. Чарльз Дарвинга ышансаң, кеше хәтәр карьерачы. Тормыш дигән тартышта стартка баскан мәлендә булган бит ул мартышка. Бар да әйбәт. Графоманнар сүздән диспетзә,
фанерачылар үзәкне өзә, күсе рухлылар типтереп яши, димәк безнең карап әле йөзә. Бу ни бу? Исемле титуллы каләмзатлар селки-селки мунчала кылычны, үтәгәндәй ниндидер бурычны Гүзәл Яхинаны нык ырышты. Китабы тиражы, сатылышы хушсыз иттеме, пчамыл батамышты. Шуннан акыллары каймыктымы, танымаслык итеп айныттымы. Килгәч һәм киткәч, бәхет бар чакта аны күрмисең, нинди икәнлеген дә белмисең. Бер мәлне ул шыпырт кына шыла, тик шуннан соң бар да аңлашыла. Тормыш нечкәлекләре. Шүнкелек били башлый җанны, юк бар шатлыкларны барламасаң, маңгаеңа ора кайчак тормыш, артка типкәннәрен аңламасаң. Башта һәм аннары, ансат кына бер ни килми, килгәнен сүзә иләк, оҗмахка керер эчендә, әүвәл үләргә кирәк. Эш һәм ял, эшләп ат үлә дигән әйтем бар, эшли күпләр җүгенде, бер ни кырмый хәлдән таеп аргач, туйганчы ял итү күңелле. Нахак һәм хак. Әлдә ниләр колакка ирешә. Ачу чыга кайчак, гел һаман, нахагына әле түзеп була. Хагын ишетүе бик яман. Махсус күрсәтмә. Артык күп белүчеләрне бәхәсләшергә чакыр. Дәлилләрен сыйык булса, аптырап калма, акыр. Йолдызларыбызга сагыш, язмыш, ялгыш һәр җыр саен. Нинди бер бетмәгән сырлык. Киләчәккә арт белән торасыз, һаман үткәннәргә борылып. Хафаланмыйк. Дошманнар бар дип ник борчылырга? Алар да бит бер көн үләчәк. Аларны да кара җир куйнына кемдер тапшырачак, күмәчәк. Мич башыннан киңәш. Тишең бар чагында елмаеп кал. Тишең кыйганчы кал эшләп, ишеңнән кусалар ял итеп ал. Әгәр кумасалар, йөр эшләп. Бәхәс барышында соңгы сүзне ахмак әйтә, ахмак йомгаклый, чөнки дәлилләргә төкерә ул, мантык ягы исә титаклый. Кунакка дәштеләр юлга чыктык, көн шыксызлыгына карамый. Без килмәсәк, алар сөенәчәк, димәк бармый калу ярамый. Иске кием озаккарак чыдый. Яңарагын сатып алмасаң, сүкмәсәләр, җанга рәхәт була, йоклап калып эшкә бармасаң. Ак каенга сарласаң, ишкәргәндә күңелең, үткәннәрне сагынасың, хөртиләнсә бүгенең. Холык нәмә? Күрешергә дип ул кулын суза, сулы йодрыклый йодрыкны, башкаларны яратуы чутлы, үз-үзен сөюе тотрыклы. Күз атышып йөрдек озак. Көне җитте, кочаклаштык. Якыннанрак танышкач, тыныч кына ераклаштык. Кыш булсам, терәс каршыңа кунып, сиңа багып сайрап торыр идем. Сине күрүемә мин үтә шат. Күрмәсәм, бәхетле булыр идем. Югары курсларда әллә ниләр өйрәтәләр. Син түз, мин түз, сабыр савытлары тулмасын. Дөрес күпне белү әйбәт, әмма барсында эшлисе булмасын. Танылган әдип. Түрәләр катында еш бутала. Берсе сөяк ата, мә, җелек. Якын күрүеннән эри бахыр. Холкы йомшак, рухы мәлҗерек. Мәдхияшел поэмалар сырлый яза, мәдхияшел романнар, әтрәгәләм каләмзатлар өчен килде дә соң кәттә заманнар. Ашау һәм яшәү. Өйрәтелгән итләр озак ашый. Тәмен тоеп, ягъни сузыбрак. Өйрәнгән иратлар озак яши. Өйрәнмәгәннәре кызыграк. Төп ысул. Беләсеңме, белмисеңме? Саныйсың, барлыйсың, башкаларга аңлатканда үзең дә аңлыйсың. Нишләргә? Күз чагыла кояш яктыртканда, кояш баткач янә рәтләп күрми, аякны чылатсаң, тамак шешә, тамакны чылатсаң, аяк йөрмий. Хәзинә. Башында җил уйнаганга уйлары саф. Бер дә төшми усал телләрдән. Ул бит күпләр өчен зур хәзинә, баш ваталар. Кая күмәргә? Алар шундый. Уңышлы түрәләр бар да бер иш. Сине акыллыга санап эшне йөкли,
шыр тилегә санап түли хезмәт хакын, анысында күп ди. Бюрократ кирәк чакта тилегә сабыша. Күрә торып күрми, ишетмәгән белми, кызык була көлми. Ярты сүздән барсын да аңлаша, әмер итсә түрә, кызык түгел көлә, сүздән гөлләр үрә. Карьераны ясый урта куллар. Карьераны ясый урта куллар, тормыш моны 1000 кат кабатлады. Талантлыга өскә үрмәләргә гел комача үтә канатлары. Кеше суламыйча яши алмый. Кеше суламыйча яши алмый. Һәм бу һәркем өчен ачык ләса. Әхва турында онытабыз. Кемдер вакыт-вакыт сасытмаса. Киңәшле эш таркалмас. Гайша түти, кызым диде, шүгә-шүгә би, гаиләсе нык булсын дип колагына тии. Кызым ирең соңлап кайтса, ал кулыңа уклау, дөрес юлга тиз бастыра уклау белән тукмау. Әгәр үзең тоткарлансаң, авыз ачып торма. Хатын-кыз баш, ир-ат муен бүгенгесе чорда. Гайша түти киленен дә кызыдай үз күрә, иреннәрен бирә-бирә дөрес киңәш бирә. Килен ирең соңлап кайтса, чырайыңны сытма. Кайда йөрдең дип тәфтишләп ялганын да тотма. Күрәшәк гүргә кертә дип борчылып та йөрмә. Ара түзек калсын дисәң, күп нәрсәне күрмә. Менү. Көннәрен караңгы икән, тик бер чара болытлардан югарырак менү. Андагы салкыннан дир-дир килеп, кахкаһа белән үзеңнән көлү. Алай да була. Тормыш ничек кирәк алай, бара-бара, яхшы якка кинәт борыла да, арбаң ава атың туарыла, дөньяң урыныннан кубарыла. Кыйдга. Шырна булса мәхәббәт ялкыны. Ярдәмгә янгынчы чакырмыйлар. Дәшмәү алтын, тик андый алтынны хатын кызга тәкъдим итмиләр. Урам яме. Ялгыз хатын кызны еллары сызлата. Ялгыз ир-атны да алар кытсызлата. Күпләр сокланып, борылып, карый артка, култыклашып барган карчык белән артка. Хафа. Үзеңне син гадел дип саныйсың. Ялгышасың, дустым. Ялгышасың. Кайчан үз сүзеңдә торганың бар, башкалар әйткәнгә аушасың. Бар кешеләр дә алдаша дисең. Алдашасың, дустым, алдашасың. Кыза-кыза кулың булгый-булгый, үзеңне алларга маташасың. Җиңү шатлыгы кичерер өчен, җиңел шатлыгы кичерер өчен җиңел кирәк түгел, читен кирәк. Дөреслекне ахмаклар да әйтә, ә ялганнар өчен зиһен кирәк. Ахмак фикер. Ахмак фикер күпчелекнең аңын яулый, чөнки гади аны һәркем ансат аңлый. Акыллы фикер катлаулы, кызык түгел. Шуңа күрә аңа бер дә тартмый күңел. Ашка туз салмасаң тәмле түгел. Тузсыз аш табыны ямле түгел. Бер чиметем ялган өстәмәсәң, хаклык хакында фәлсәфәң гамле түгел. Күп кырлы шәхес. Күп кырлы шәхес дип мактадылар, башым күккә тиде. Хатын бу бит нүлгә омтылышны ассызыклау диде. Өч кырлы булу төс ишмакка, дүрт кырлы шакмакка. Рәхмәт инде шулай якын күреп санагач ахмакка. Тост. Түрәм, син күпләргә үрнәк, безнең телдә гел син. Синең тыйнак икәнлекне бөтен дөнья белсен. Айырма. Ахмак авырлыкны җиңеп чыга. Чөнки кыенлыктан курыкмый, ә акыллы аны ура буза. Я гомумән аңа юлыкмый. Идел буйларында карар кылдым. Җитте бүтән буйламаска кирәк. Уйлый торгач янә бер уй килде. Җитте бүтән уйламаска кирәк. Хәерле. Колбасаны нидән ясауларын күрмәүең хәерле. Закон капчаклары кем икәнен белмәүең хәерле. Гадел яшәп. Гадел яшәп була ла ул. Була яхшы яшәп тә. Тик шутлылар я ишәккә, я саныйлар хәшәпкә. Күк көндез кояшлы була. Күк көндез кояшлы була, ә төннәрен айлы. Ялкаулык белән көрәшү яткан килеш җайлы. Артык шибәр кызга өйләнмәгез. Аның бит ташлап китүе мөмкин. Ямсыз ташламас дип тә булмый. Анысына түзеп булыр дим мин. Болытлар туын хәтерләтә. Язгы ташу суы бузлары. Тыйнаклык, кыска итәкле күлмәк,
сөйкемле күрсәтә кызларны. Сораштыру. Хыялсыз хатын-кыз, канатсыз кыш, ансыз нурлар кунмый томшыгыңа. Сораштыру бара ханымнардан әнә шундый шигар шыгында. Бер гүзәлкә әйтә, алгысыта көндә яңа матур күлмәк кию. Икенчесе, яңаларын сөймим, хыялым искеләренә сыю. Сораштыру аша байтак серне. Керфекләрдән яшьләр тама, күрче, ә хыяллар исә төрле-төрле, алар кабатламый берсен-берсе. Кәсәфәт. Изелүнең дә бар кәттә ягы. Изелеп йокларга нык яратам. Организм арган изем дим дә, сәндерәгә җиһәт менеп ятам. Диванны иярлим кич җитүгә, караватка үрлим җай чыкканда. Кайсы төнне никтер йоклап булмый, күккә түк түгәрәк ай чыкканда. Шул төше бар. Гомер уза, тузан туза, ә син гүя автобуста. Туктый-туктый алга барыш, кайчак җанны били сагыш. Якыннарың төшеп кала, урыннарын ятлар ала, серләшер бер дус табылмый, күп яшәсәң тора бара. Дәва чара. Татар басмаларын иярләде, татфак тәмамлаган дахилар. Асрамага мәхкүм басмаларда алар көн кадагы ясыйлар. Иркен сулы янда рәзилият, будавалык мышный, батиллек, калҗак рыткалый хакимият, юмарт бәяләнә җаһиллек. Ядашлар бер мәл сүз берләшә. Аләмдәшләр булай килешик. Бер-беребезне тәнкыйтьләү бетсен, үзәл яхинаны ырышыйк. Хикая дип тәкъдим итә кайсы, нидер укып язган иншасын, нәсергә турылый мәкаләсен, балта дип тамгалый шишләсен. Рефератын бәян дип таныта. Озынгарак китсә роман ди, Тукай бүләген дәгъвалый башлый, ник бирмисез шуны һаман ди. Асрамага мәхкүм басмаларда ядаш әшнәләр сарылган. Үзгә үги талантлар кертелми, капка бастырыклап ябылган. Кемдер әйтер, әдәбиятсызлык килеп җитте ахры милләткә. Әхлакый тынчылык шартларында сафлык үтми, җилләтмә. Юлда шатлык шишмәләре бәреп чыга, син атлаган юлга. Кайгы хәсрәттән буалар тула уңда сулда. Син дөнья куасың оча куна, дөнья сине куа. Күз яшьләрең биттә тая шуа, күңлеңне дә юа. Кайчан ничек? Кайчак күләгә яба йөзеңне, авызлыклы әйтер сүзеңне, кирфекләрен каплый күзләреңне, мин шаккатам, син бик түземле. Кайгылы чакларда син үзеңме, бәхетле чакта да үзеңме? Бездә һәр тармакны шуртан сөйли. Тырыша кышы кысласы, омтылабыз якты киләчәккә. Алга китеп булмый кыскасы. Аерма. Ахмакны 1000 тапкыр ялгышса да артык зурдан кубып сүкмиләр. Акыллыны бер ялгышы өчен еллар буе гафу итмиләр. Барабан тукмалдан курыкмый, тавышы көр аның ише буш. Хәзер күп бәйрәмнәр ансыз узмый. Ул булса җан тыныч, күңел хуш. Күрше безнең түрә Ферс кебек. Мин хәтерлим аның пеш кычагын. Нинди генә ярыкка кирмәде. Һәм сабынсыз гына тагын. Әгәр үз-үзеңә ачу чыкса, атлап баруыңнан туктыйсың, берни кырмый, утыру ялкытса, тотасың да ятып йоклыйсың. Ахмаклык һәм тискәрлек һәр кайсы үзенчә зирәк. Җир җимертеп яшәр өчен алар бер-берсенә терәк. Акыллы кешедәй уйлап, ахмаклыклар эшләнә, я ишәк күк бакырла, я ат кебек кешнәлә. Система кешесе авызыннан. Бәү түрәләр белән аралашсаң, күнегәсең башны ияргә, ирәнәсең йөз суы түгәргә, бөгелгәләргә һәм шүгәргә, юарга таба үрләтсәләр, зирәк саналасың шибәргә, ә тормышның үз 90-90 калдыргалый кайчак жүләргә. Ул очракта сусканнарың өчен син мәхкүм буласың түләргә, араны үзә алмыйсың икән, мөмкин шыпырт кына үләргә. Ялган һәм дөреслек. Ялган шибәр, пөхтә, сүзгә оста, урын түрдә, яши хөрмәттә, дөреслеккә урын ишек каты, тукмалуда гомер сөрмәктә. Шуңа карамастан ялган һәр чак дөреслеккә тели ышарга, гавам йотсын өчен сүзләренә ул шомарган хаклык кушарга.
Тормыш ярыш, илдәшләр омтыла, сүрелгәнче гомер учагы, ә финишта патолог анатом көтеп тора кайрап пычагын. Болай булмый. Болай булмый, күтәр борыныңны, сагышыңны җилләр таратсын. Тормыштан зарланып кына йөрсәң, тормыш сине нишләп яратсын. Беренче тапкыр яшәү бит. Ялгышам адым сайын. Yana bir гомер бирелсә, табармын тормыш җаен. Ират халкы. Ират халкы вакланды дип, хатын-кызлар бер туза. Югыйса байтагыбыз бер ситнерчеген уза. Истән чыкмаучы җыр. Ашма тәрәзәңне мин килмичә, ятларны сөярсең белмичә, татар халык җыры. Усман Әлмиев башкарган ул җыр әлдә булса күңел түрендә. Тик аның ни хакында булуы барып җитми миңа бүгендә. Яттыңна түгел, ятларны да ничек сөю мөмкин белмичә, тәрәзәдән кирип йөрүчене кабул иткәнме кыз күрмичә, әллә акылы такыр булганмы, шүшелеккәме сабышкан, тынсыз кала идем тыңлаганда шул җыр тараткан моң сагыштан. Яшә, рәхәттә вакыт тиз уза, газап чеккәндә озак яшим дисәң яшә, рәхәткә салып юзак. Уяталар. Төш күрәм, бакчамны баскан әрекмән һәм кычыткан. Кемдер йокымнан уята, ахры кирәгем чыккан. Яшиләр гел бергә, күзгә күз, йөзгә йөз. Алар гүя игез үлчәмнәре тигез. Тайпылыш юк уңга, тайпылыш юк сулга. Еллар уза алар шул халәткә түзә. Ничек шулай мөмкин? Мин табышмак шишәм. Үрнәкме аларга идән белән түшәм? Шулай була микән бер-береңне сөйсәң, не әйтерсез әгәр пар килгәннәр дисәм. Кем очраса шуңа елмаеп уз. Бузык тешләреңне яматсаң, пенсиягә чыккач озак торма. Әгәр ватаныңны яратсаң. Бухгалтерың бармы дип сорыйлар. Фирма ачым дисәң ил көндә. Яхшы бухгалтерны табу кыен. Полиция да шул фикердә. Казлар да казларча гаңгылдаша. Гаилә ул дәүләт, бер кем тыймый анда үз телеңдә сөйләшүне. Дус иш, туган тумачалар белән, сабыйларың белән гөрләшүне. Ник бәгъзеләр кыймый, тоймый оят. Туган тел бит гүя изге бөят, шул бөяттән ваз кичүме ният. Бу җан сату, бу бит хаиният. Казлар да казларча гаңгылдаша, эт тә бүре булып уламый. Кеше туган телсез яши ала. Милли рухы гына суламый. Кемдер бүре булып яши. Кемдер кәҗә булып сарык көтүендә. Җитәкче булуын ассызыклап, сакалын селкетеп үтүендә. Башта һәм аннары ансат кына берни килми. Килгәнен сүзә иләк, оҗмакка керер өчендә әвәл үләргә кирәк. Күрсәтмә, түрәләр җыйны дәве сөйли, чукракларыгыз да ишетсен. Шундый итеп алдык без халыкны, үзен бәхетле дип хис итсен. Сәбәп, төне буе йоклый алмадым дип нык зарланды хатын. Намус борчаганда мин дә шулай дип аны юаттым. Уттаянмый суда батмый дип тә төшерергә мөмкин күңелне. Экскремент дигән төшенчәне шул сифатлар ача түгелме? Рәссам фикере. Диктатураны рәсемдә чагылдырсаң, килеп чыга көтүче һәм мал-туар көтүе. Демократия сурәте бераз үзгә, шул ук көтү, әйдәрләр эш, кәҗә, тәкә сарык һәм көтүче эте. Аннан башка яши алмыйсың дип әйтүнең. Аннан башка яши алмыйм дип әйтүнең кем өчендер тәрҗемәсе булайрак. Аның белән бергә озак яшәгәнче, аның өчен хәзер үлү хәерлерәк. Ялтырата, калтырата, шалтырата. Ялтырата, калтырата, шалтырата, азчылык дөньяны куа, тәгәрәтә. Күпчелек кая тәгәри бу дөнья дип, берсе тинтерәтә, аптырата. Усал хатын ирен гел ырыша, сабыр савытлары тулмаса да, әйбәт хатын ирен гафу итә, хәтта бер гаеб булмаса да. Дөрестлек дип кемдер суга төшә, ә кемдер барып керә янган утка, ялганны дөрестлек җиңгәне юк.
аны тик олырак ялган сала сыртка. Яла пышылдап әйтелә яки артыннан иярә өрә-өрә. Хаклы капкадан чыгып җиткәнче яла дөнья урап кайтып керә. Таләп куючылар күбәйде. Таләп куючылар нык күбәйде. Алай гынах булай ярамый. Ялкаулыкның ни гаебе бар? Ул бит күп гынахтан аралый. Әйбәт түрә. Иң әйбәт дигән түрә дә азмы күпме диктатор. Әгәр артык шәп эшләсәң, өстәмә эш көт тә тор. Гадәти хәл. Үз үзең белән сөйләшү гадәти хәл. Үз үзеңне аңлау кыенлаша бер мәл. Тора бара бер дә дәшми башлый кеше. Ташлап киткәч авызыннан соңгы теше. Мәҗлес инде. Гөрләшәбез. Тәмләп уен көлкесе яшәбез. Кызык тапкан сайын көлешәбез, яңа мәзәкләргә керешәбез. Тора бара чират миңа җитә. Никтер кабаланам, кызып китәм, көлә-көлә, саллы кыйсса сөйлим, авыз гел йырла, аны җимим. Тик беркем кушылмый көлүемә, теләктәшлек тапмый хисләнүем. Тавышны күтәрә төшеп кабат, төшендерәм кыйсса эчтәлеген. Янә көлүче юк, үле тынлык, аннан кемдер торып чыгып китә. Хатын янда икән мул табыннан нидер алып аңа тәкъдим итәм. Үз-үземә тукыйм эчтән генә, чөнки күңелемне сагыш ялмый, минем сүздән беркем дә көлмәде. Бу көлкегә калу була алмый. Бизәнү дә, матур киенү дә үзенчәлекле ауга әзерлек түре. Чырдан чырга камилләшә тора, башны күзне әйләндерү сире. Уртак дулкын. Көне буе бер сүз сөйләшмичә, җитәкләшеп йөрү рәхәт бигрәк. Йөрәкләр уртак дулкында типкәч, тагын нәрсә кирәк? Гадәт. Кем өйрәткән каян кергән мондый алама гадәт? Теләсәк вакыт табыла, теләмәсәк мең сәбәп. Яп. Очсызлыгына бүләкнең абруе арта төрсәң, белмәсәң такылдап йөрмә, яп авызыңны белсәң. Сәбәп, җир түгәрәк без дә тәгәрибез, шакмак дип карамасыннар өчен. Шүләргә дә савышыла кайчак, ахмак дип сорамасыннар өчен. Пациент зары. Син көләсең, синнән дә көләләр. Һәркемгә дә үз чираты җитә, тормыш кызык. Тик артык күп көлсәң, санитарлар килеп алып китә. Бер түти авызыннан. Әйбәт ир ясын дип дога кылдым, насыйп ярым тәки изләп тапты. Үзе бер догада белми икән, шуңа күрә миңа килеп капты. Дуслар, сораштыра калсаң, бар да шыттыралар. Балта сораганга шишле тоттыралар. Берни сорамасаң, көеңне көйлиләр, берни сорашмасаң, дөресен сөйлиләр. Кеше бер кайчан да ялгыз түгел, күләгәсе һәрчак үзе белән, бик куәтле, канат куя яки егып сала сыңар сүзе белән. Түрәсе курануы. Акча дүләми һава сулыйсыз, бушлай укыйсыз, дәваланасыз. Ә бит куанып кул умыйсыз, бушлай эшләткәнгә дулыйсыз. Сорылык. Һәр әдиптә даһи йоклый, ә ахмаклык уяу. Бүгенге бәян романнан саркый соры буяу. Югары урынны яулаучылар нинди генә түбәнлеккә бармый. Максатлары кисә калмайту, армый талмый. Гүзәлкәй, бер-берсенә назлы итеп карый сөйгәнемнең кылый күзләре, мишкәгә атланып океан кичкән, аяк дуга очлы тезләре. Мәчеттән кайтышлый. Әллә кайчанғы гөнаһлар борчый. Алар искә төшә торып. Яңа гөнаһлар кыл агайыны, алар искеләрен оныттырыр. Кадрлар бүлегендә. Ник сөйрәлүчене күтәрәсез, канатлыны читкә этәрәсез? Чөнки бу чиракта ялгыш китми, сөйрәлүче башка кәкәй итми. Тукталып аңлашу. Нишләп карашыннан сагыш саркый? Ник кирисең булай күбенеп? Кара көнгә дип күп акча җыйдым, инде көтәм шуны сүгенеп. Ихлас киңәш. Кайсына өйләнем икән әни, берсе тулы тәнле, берсе арык, тазасын алып кыш көне җылытыр, җәен күләгәләр булмас сарык. Метаморфоза. Яшь чагында һаман омтыласың, 7нче кат күккә, югарыга. Булыттан булытка сикерәм дип, йөрәк ярсып тибә, күңел туарла. Хыялларың сиңа дәшә, бары алга.
Жаныңда өстәмә яра, жаныңа өстәлә яра бара-бара. Аннары аңны яулый битарафлык, бөтенләйгә били, шунда торып кала. Алай яшәргә ярамый, алай яшәргә ярамый. Шулай яшисе килә. Хатадан хали түгеллек сиздерә ара-тирә. Һәр бер мөшкөн аяз торса кырда иген уңмас иде, әгәр бар да яхшы булса, бер дә яхшы булмас иде. Тормыш ярыш, һәркем дөнья куа, артта калмыйм дип тырыша. Һәм шул вакытта төп хыялы соңгы булып җитү финишка. Кышын ак кар явып аклык иңә. Кышын ак кар явып аклык иңеп, кайгы сагышларны азайтыр. Ә кар астында ни ятканын яз күрсәтер әле, яз әйтер. Ул ничек бар шулай? Ул ничек бар шулай яратуың, хисләрнең сафлыгын, ихласлыгын раслый. Аны үзгәртергә маташуың, үз-үзеңне генә сөюеңне фашлый. Гаиләң ныклыгы өчен бу уяу һәм ваемлы. Хатының эндәшми икән, бүлдермәвең хәерле. Кеше арасында елмаеп йөр, тигез эшләрне күрсеннәр, дошманнарыңның йокысы качсын, хәле шәп моның дип белсеннәр. Кем идек, кем булдык? Хайваннар исәбен алу баш саныннан, ә хөкүмәт кешеләрен әгъза санап, әгъзалаша партиягә кергәннәрдә канәгать кыяфәтләре бер дә харап. Ялышлар берлегенә алганнан соң мин дә гүя маңгаемда мөһер тойдым, шатлыгымнан түбәтәйне күккә чөеп, әгъза булуымны танып имза куйдым. Зар. Халыкка күпме вәгъдә бирсәң дә аз, дип зарланды мәңге мандатлы бер таз. Прогресс турында. Хатын-кызлар бүген футбол тибә, рингларда җиңү яулый. Ә ир-атлар шул тамашаларны диваннарда ауный карый. Итәк. Хакыйкать барыбер бер ачыла, чынбарлыктан булмый кутылып, күпме ир-ат итәккә тагыла, яки йөри шуңа тотынып. Кемдер бүре булып яши, кемдер кәҗә булып сарык көтүендә, җитәкче булуын аз сызыклап, сакалын селкетеп үтүендә. Әдәби бәйгеләргә катнашыргамы? Талантлыракларның иҗатына кимлек кәсафәте туя-туя, бәяне талантсызраклар куя һәм җиңүчене пычаксыз суя. Анысы да монысы, ялгызлыктан да кыены юк дөньяда, ул кешене үз-үзеннән гарык итә. Көтү булып яшәүләре кызык та бит, тик анысы тура бара, сарык итә. Барлы тормыш. Әгәр хатының ыжгырса кайчак, димәк яраткан яратачак. Мыдыр-мыры сукранса гел үз алдына, гомер бакый сарыуыңны кайнатачак. Китапхана ул бит башка галәм. Анда инҗе, алмаз, якутлар, анда тормыш үзгә ястылыкта, юл кисешә чырлар, вакытлар. Очрашасың анда Тукай белән, сәлам бирә Хуҗа Насретдин, әкият илләрен урап чыгасың, анда шәкәләшә фән һәм дин. Анда саф мәхәббәт рухы яши, Таһир белән Зөһрә очраша, Юсуфым дип Зөләйха ах итә, нишләрмен дип әгәр кычмаса. Сөйгәнем дип кемнәдер ут йота, үзен белештерми көнләшә. Анда алмачуар атлар чаба, мәшһүр пәһлеваннар көрәшә. Күп сорауларга табасың җавап һәм җаныңны били куаныч. Ялгызлар эчендә китап дәва, аңга сихәт, җанга юаныч. Китапхана тиңдәше юк аның. Ул мөгъҗиза, ул бит әллә ни. Китапханәгә бар, ул сәяхәт, гади генә түгел, галәми. Дуслыкка шәрехләр. Дусларың булу зур уңыш, әгәр искә алсалар яш, килеп чыксалар күңел хуш, калдырып китсәләр шыр буш. Дуслар башакта суыш киң, карашлар якты ычкынлы. Дуслар юкта һава тынчу, эчәр су татсыз, юшкынлы. Дуслар зәвыклы күренә иске чикмән кисәләрдә, һәм чус булып бер кат үлчәп 7 тапкыр киссәләрдә. Алга атлаучы дус тыйнак, кылган гамәле эзлекле, артта калганын такылды ялтыраткалап күзлекне. Ихлас дус, бәрәкәт тарсаң, сәбәп табып ташлап китми. Хилафлык кылсаң кичерә, гаепләми, гафу хөкем итми. Бәгъзе дус сарланганыңны бүлдермичә, тыңлый түзеп,
әйтми калдырганнарында шума гына ала сүзеп, аннары хафага салып жан тормышлап сорау ала, тора бара тәфтишләве йөрәгенә яра сала. Саткан чакта акыл куюы, кирәк чакта сыеграк, дуслар гаебен күрү тиз, үзеңнекен кыенрак. Дуслар газиз һәм кадерле кайчак гаҗиз итсәләр дә, алар үзәләр бәгырне мәңгелеккә китсәләр дә. Дусларың булу зур нигъмәт, алардан көч ала милләт. Дуслык бәясе үзгәрми, ул тотрыклы, ул гел кыйммәт. Бармы? Аны бәхетле итә алуыма мин ышанмадым. Шуңа күрә аңа булган хисләремне тышауладым. Зәвыгышы, кем сарымсак, ә ул сәйнәде суганны, онытылмый арттың кайтып, гектарлы идән юганы. Сагышларым басылсын дип, киң дип саныйм хәзер тарны, җәй җитсә урам себерәм, кыш җиттеме кырыйм карны, ничек таратырга белмим күңелдәге моң һәм зарны, нинди ярны югалттым бит, миннән ахмак тагын бармы. Үй һәм көй, бер кая барасы килми шул кадәр рәхәт өйдә, тыпыр-тыпыр бигәнгә, хатын көйләгән көйгә. Бәхет шәрхе, бәхет шандыра карашларны, бәхет нурландыра карашларны, бәхет алсулата йөзләрне, танымаслык итеп үзгәртә ул, аларны, сезләрне, безләрне. Бәхетле чакта, күңел шышта, үлчәүгә салмыйсың сүзеңне, бәхет яннан китеп баргач кына югалтасың кебек үзеңне. Бар да ихлас, инануга бәйле, бәхеткә туры юл ышану, шул нигездә җанны якалаган кайгы-хәсрәтләрдән бушану. Көтмәгәндә бәхет пәйда булса, үзгәртә торышны, йөришне, кая куярга белми дисең, өлешеңә тигән көмешне. Безгә дигән бәхет ник күренми, юл тапмыйча салмак атлыймы? Иңе буе артык киң озынмы, яки әллә ничә катлымы? Башкалар уңышын үнәмәсәң, күңелең нечкәрмый, юанмый, гел кимчелек кенә күреп йөрсәң, бәхет тою хисе уянмый. Нәфесеңне авызлыкламасаң, көтә азагы юк алышу, минем бәхет башкаларныкыннан улырак булсын дип ярышу. Барган мәлдә уянып җитмәсәң, я булмаса язсаң юлыңнан, бәхет ни икән аңлаталар, аны тартып алып кулыңнан. Бәхет кулга төшсә кичерәя, кулдан ычкындырсаң зурая, үзен эзләгән ярны тапканнар я кәкрәя, я турая. Гомер узуы сизелми башлый, артык мәшәкатьләр ялмаса. Бәхет турында да баш ватмыйсың, буш вакытың бер дә калмаса. Бәхет сине куып тота алмый, артык калдарлансаң, ашыксаң, тик зыян юк. Бераз бүксәң кими аны көтә-көтә ашыксаң. Яраткан эшеңдә эшләп йөрү күтәрә күк рухны тәхеткә, яраткан кешендә янда булса, чылау кыенлаша бәхеткә. Гаепне үзеңнән нәзлә, төс ташласа хәләл хатының, бәхетле ханымнар ямьсез булмый, сүрән димәк, сөю ялкының. Күзен күккә карап, кул изәп кал, кошлар киткән чакта тезелеп, бәхет киткәндә дә озата бел, һәм искә ал аны, өзелеп. Без кемнән ким? Әллермештән әлмәндәрне күргәч, таныш җегет әйтеп булган инде тәк дуамал. Знакомьтесь, Джо Блэк. Андый атлы фильм Энтон Хайнлайн әсәре буенча төшерелгән, карыйм дигәннәргә интернетка да эленгән. Евгений Шатьконың колхозга килеп чыккан галәм кунагы турындагы әсәре Пришелец атлы. Әлеге танышым Дилфәр Хәкимнең шундый кунаклар хакындагы кишер басуы пьесасын күбрәк яратты. Юрий Поляковның солдат тормышы хакындагы 100 дней до приказасында ул укыган, аннары Разил Вәлиевнең Тукай бүләкле Кирза итек киме язган, яшисе киләсен исенә төшереп, моңаеп утырган. Мантыйксыз да мантып була, мөнбәрләргә калкып була. Фән логикага буйсына, ул төп билге, фәннең асыл тотанагы мантык инде. Татар филологиясе хыр ирекле, ул үзгә башка камырдан белми шикне. Татар филологиясе гаҗәеп фән, чөнки үз-үзен татарча аңлата алмый. Шул фәннең кандидатлары, докторлары телебезне кайгырталар, армый талмый. Гасырлар буе гарәп фарсыдан иңгән рухыбызга хуш сүзләрне кауладылар, бушап калган урыннарны Ауропадан руска күчкән алмаш белән ямадылар. Алфавитка чит хәрефләр тактылар да, ул сүзләр ят яңгырашка тугры калды, татар теле фонетикасын санламау, кабатламас асыл моңны сыйыклады. Асрамадагы татарча матбугатны әлеге фән канат куйган затлар каулый, милләтпәрвәр битлеге астына пусып, гонорар манда титул һәм бүләк даулый.
100 меңле тиражлар тузды, җилгәрелде. Асрамага ансат яшәүне җайлагач, ядашлар өчен генә мәйдан биреп, басылу һәм бастырылуны сайлагач, акылы чамалылары акыл сата, әтрәк әләм ялагаеп пычрак ата, кулыннан эш тиенлек эш килмәгәне җитәкчегә үпкәләп шыңшып ята. Шулар гүзәл Яхинага фырладылар, Сифа Кадыровага да мырладылар. Чөнки булар язганнарны гәвам укый, ә бу нәрсә тегеләрнең миенчә укый. Миңнәхмәт Сахаповка да җитештеләр һәм саулыгын какшатуга ирештеләр. Диас Валиевне талкыпрат чыкмагач, Нәкый ага исәнбәткә керештеләр. Ә Гариф ага Габайны каргадылар, маякчы кызын кудылар дәреслектән, төркемдәш каләм тотарлар, киң сулады, юл ябылгач ихласлык һәм дөреслеккә. Татар теле дәреслекләре үзгәрде, әдәбиятныкылар бигрәк тә. Улар түрен ядашлар биләп алды, тавышлары хәзер чыга бигрәктән. Шулар бүген чәчмә тезмә әсәр яза, язганнары китапханәләргә бара, кибет киштәләре исә читтә кала, эш тиенгә алучы булмаган. Әсәрләр бездә ярыша, валлаһи дип китапханәчеләр сырлый белешмәләр, шул җирлектә премия сосучылар пырых-пырых, шырык-шырык көлешәләр. Текә, ялап-ярап, түрә булгач, нык күтәрде борынны. Дошманыма да язмасын, аңа дошман булуны. Син ирекле. Әгәр нинде югалтсаң, калганы җитә дип куан. Барсыннан да кулак каксаң, җуяр нәрсәм дип. Әгәр нинде югалтсаң, калганы җитә дип юан, барсыннан да кулак каксаң, җуяр нәрсәм дип куан. Кем ничек? Кемдер гел эш дип яна, аңа тиеннәр тама, бармакка бармак сукмаучы акчаны көрәп ала. Артыкка китсәм, кемнең акылы кураш, акылдан язмый кырдаш. Акылдан яза акыллы, акылын чарлый торгач. Туган төн. Төндә туганнарны кытмаганда, иң мөһиме шуны белегез. Бүләк тортыгызда булсын язу, котлы булсын туган төнегез. Дусларча киңәш. Сөйгән ярың киләм дисә, кыр шалаш я чатыр син. Шампан шәрабың бөксе йолдызгача атылсын. Үҗәтлек. 1, 2, 5, 6, 7, бердән бер яр һаман күренми. 8, 9, 10, 11, 12, бердән бергә өмет сүрелми. Диагноз. Ярсу дулау шәпшү акырыну акылдан язуның мисалы. Кыска булуларын ешлык каплый алып бару кирәк хисабын. Маш. Ике яплы өндәмәләр сирәк очрый, андыйлар бик аз. Язучылар оешмасына маш. Акылыңны барла, булса яз. Әбиләр уфтана. Күрше нинди гүзәл шүләркәйләр диләр иде безне менә терәк. Гомер узды, инде без дә күчтек котсыз диваналар өммәтенә. Идел буйларында карар кылдым, җитте бүтән буйламаска кирәк. Уйлый торгач яна бер уй килде, булды бүтән уйламаска кирәк. Мактадылар. Күп кырлы шәхес дип мактадылар, башым күккә тиде. Хатын бу бит юлга омтылышны ассызыклау диде. Эш кырлы булу хас ишмакка, 4 кырлы шакмакка, рәхмәт инде шулай якын күреп, санагач ахмакка. Тост. Түрәм син күпләргә үрнәк, безнең телдә гел син, синең тинак икәнлекне бөтен дөнья белсен. Җиңү шатлыгы кичерер өчен. Җиңү шатлыгы кичерер өчен җиңел кирәк түгел, читен кирәк. Дөреслекне ахмаклар да әйтә, ә ялганлар өчен зиһен кирәк. Ахмак фикер. Ахмак фикер күпчелекнең аңын яулый. Чөнки гади аны һәркем ансат аңлый. Акыллы фикер катлаулы кызык түгел, шуңа күрә аңа бер дә тартмый күңел. Кыйтга. Шырна булса мәхәббәт ялкыны, ярдәмгә яңгынчы көтмиләр. Дәшмәү алтын, тик андый алтынны хатын-кызга тәкъдим итмиләр.